волсоветында налоговый агент иде, үзе теләп сугышка китте. Ач кешене талап ятканчы дип, бер иптәше белән сөйләште, всё. Менә шундый грамотный иде ул бик үзе. Ну, алар ансың ничек инде, юл йөрүләрендәме, алар транспортта йөрделәр, безнең әти өч ат белән Ютазыга йөридер иде. Әйе, башкалар бригадир булганда. Зәңгәр дугалар белән, ә без бала чагалар, о, карап теге торадык, кайталар. Әйе. Кайтып башладык. Әтиләр китте, әтиләр киткәч безгә калды бөтен авыл эшләре. Колхозда эшләдем, әйе. Колхозда эшләп уже Дүрт ат белән чәчү чәчтем, 100 гектар чәчү чәчтем мин, әйе. Дүрт ат белән бер үземә. Бер километр алып бара кирәк, дүрт атны алып кайтырга кирәк. И, и сабан сөрдем, ике ат белән 6 гектар җир сорап сөрү. Җегетләргә шулай иде. Ә башкалар армиягә китеп беттеләр, әйе. Ә без иң азактан киттек бер иптәш белән. Безне Особый час, особый час дип үзе безне төшерәләр. Карточка төшереп, автобиография яздырып, шулай итеп. Ай, без соңга соң киттем армиягә. Армиядән уже кайтуы тоже өч елдан артык хезмәт итеп кайттым да, гербовой итеп кайттым да, и Донбасска эшкә киттем. Донбасста 4 ел эшләдем дә, кайтып, өйдә 4 почмак, ай, 6 почмаклы өй бетереп, аннан киттем РТСка укырга, комбайнга дип, комбайнга юк, курс ачылмаган, тракторга укырга кердем. Аннан тракторга укыган көн иптәшләрне күрдем дә, күрдем дә, кич белән шоферлыкка укыдым. Шулай итеп бетереп чыктым анысын да, тегесен дә. Уже колхозда направление булгач, трактор правасы китте авылга, колхозга кайтып. Ә мин монда калдым. Моннан уже Бөгелмәдән гаиләр уже килми дә килми правилдан арга. И Буровайга эшкә кердем. Буровайда пломбар булып эшләдем, өченче разряд белән. И аннан Адакатова дүртенче разряд белән эшләдем. Дүрт ел анда Буровайда эшләдем. Аннан права